19 январда православие динендәгеләр зур кошману бәйрәмен билгеләп үтте. Бәкедә су куйну йоласын үтәргә теләге булганнар быел да изге шишмәгә килде. Изгеләндерелгән су алырга озын чиратлар хасил була. Күпләр бит кулларын юып, шишмә суын савытларга тутырды. Элек-электән бу көнне кешеләр изге суга ашыга, чөнки аның шифасы күп авырулардан арындыра, сауыктыра диләр. Рәйсә Паризванова ерак юлны якын итеп шишмәгә Әхмәт авылыннан ук килгән. Бик көтеп алабыз инде бу бәйрәмне. Су алырга чиратта торабыз. Ширкәүдә булдык менә. Ел сайын киләбез. Минем иптәшемнең менә туган көне бүген. Күршеләргә, авырган кешеләргә су алабыз. Матур гадәт буенча изге шишмәгә район башлыгы Разиф Кәримов килеп, православие динен тотучыларны һәм барлык Зәй районын кошману бәйрәме белән котлады. Мира добра вам вашим домам, чтобы мы год удачный, чтобы был, чтобы и в дальнейшем мы встречались только праздник. С праздником вас! Озакка сузмыйча дин әһеле Сергей Атакай суны изгеләндерү юласын башкарды. Крещающийся Тебе, Господи! Пророческое весопоклонение, слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Изге шишмә бәкесендә коенучылар өчен уңайлыклар булдырылган. Көн дәвамында махсус хезмәтләр халык иминлеген кайгыртып кизү торды. Әлеге бәйрәмгә ел саен ныклап әзерләнәләр. Быел да шишмә тиресенә боздан кош ясап куелган иде. Аның янында фотога төшүчеләр дә күп булды. Изге шишмә районның Поповка авылына карый. Шуңа күрә зур бәйрәмгә аның тиресен әзерләү җирле үзидарә бурычы. Без инде һәр елны шу праздникны крещенега әзерләнәбез. Корларын күреп, ялканың бутаклары белән бөтен башкышларын бизәп чыгабыз инде. Былтыр без монда Святой Шаратникта ремонт ясадык 253 меңгә. Бассейнын кая су күрәләр яңарттык. Кошману төненнән соң бәкедәге изгеләндерелгән су тагын 3 көн шифалы үзлекләрен саклый диләр. Адилә Борханова, Ангелина Санникова, Зәй хәбәрләре.